Xayrlı gün Татарстан, xayrlı gün hürmetli televizor qarawıçılar. Bugün 31 iyul Duşanbe. Studiyada sizni min Elza Ahmedjanova selamlayım. Tapşırığımızның ijod төркемі белән бергә шушы минутта безнең белән булган һәрбер тамашачыга матур, файдалы атна, нәтиҗәле эш көннәр теләп калабыз. Алдагы минутта бүгенге көнгә кирип калган вакыйгаларны бергәләп карап китик. Бүгін хәрби диңгез медицина хезмәткәрләре көне. Андрей флагы астында Россия флоты шактый җиңүләр яулады. Диңгез сугышчыларының сәламәтлеге сагында вахта тоткан табиблар да бар. Беренче госпиталь мәктәпләрен тәмамлаучылар армиягә һәм флотка китә. 3 гасыр элек Санкт-Петербургта хәрби коры җир һәм адмиралтейство госпитале салына. Бөек Ватан сугышы башланган чук Ленинградта армия һәм флотның хәрби диңгез медицина академиясе төзелгән була. 31 июль яраткан китапларны искә алу көне. Бу көнне билгеләп үтүче әдәбият сөючеләр интернетка яңа рецензияләр белән танышырга, яңа әсәрләр яки классик укырга, әдәбият форумнарында фикер алышырга һәм онлайн конференциялар үткәргә чыга. Укырга яратучылар өчен идеаль бәйрәм итү буш вакытны яраткан китапларны укырга багышлау. Мәче пианиносы, гидролафон, пыяла гармоникасы һәм гитара Пикассо 31 июльдә гадәти булмаган музыка кораллары көне билгеләп үтелә. Сирәк, борынгы һәм эксперименталь инструментлар хөрмәтенә оештырылган бәйрәм аларны кешенең дөньяга карашын киңәйтә. Хәзерге вакытта булган музыка уен кораллары даирәсе ни кадәр генә гаҗәеп булмасын, иң борынгы дип флейта санала. Шынлап яшәү өчен җирдә кирәк ярату гына, хисләреңне бар дөньяга сөеп тарату гына. Нәҗибә Сафина. Квест үзенчәлекле уеннар узган гасырның 70-нче елларында барлыкка килә. Бүгенге көндә квестлар күпләрнең яраткан мавгыларына әйләнгән. Яшерен язмаларның сирен чишү, логик мәсьәләләрне хәл итү, бу һәм күп кенә башка биремнәрне квест уеннарында табып була. Логиканы үстерә һәм фикерләүне уята торган гаҗәеп сюжетлы татар телендәге квест уеннар авторы, татарлар өчен яна торган милләт анасы Миләүшә Закирова бүген студиябызның кунагы. Хәерле көн, исәнмесез Миләүшә ханым? Хәерле көннәр. Квест менә бу стиль уеннары белән кайчан мавыга башладыгыз? Ничә еллап инде һәм нәрсә үтәрде сезне моңа? Мин үзем инде 2 бала анасы буларак, менә соңгы бер 2-3 елда без олы улым белән инде аныңа хәзер 9 яшь. Туган көннәрендә дә менә әнием берәр инде квест уйлап чыгар әле миңа. Мин берәр инде әйдәгез кич белән җыелышып өстәл уеннары уйнап алыйк әле дип ниндидер менә шуй сораулар бирә башлагач, мин әйтәм, кара әле татарча бит уеннар юк диярлек бит инде. Нигә бармак белән генә санап була бит инде. Менә шу бу беренче этәргеч булды. Минем балама сыйфатлы уеннар кирәк, квестлар кирәк. Шуңа күрә әйтәм, үзем уйлап чыгармасам, кем уйлап чыгарсын. Шулай менә беренче уен минем менә шул файдалы да булсын дидем инде, уен формасында да булсын дидем дә, менә Рамазан аена мин шундый бер уен уйлап чыгардым инде. Бу минем беренче уеным иде, ул 2 ел элек уйлап чыгардым менә минем әзер инде уен. Бу Рамазан уены белән 1 ай дәвамында мавыгы, 1 ай дәвамында уйнап була. Бу шул хәлек үзенчәлекле миңа калса, анда нинди сораулар кергән, нинди биремнәр бар һәм асылында нәрсә ята? Асылында менә балага кызык булырга тиеш бит инде. Менә аңа беренче көнне килә конверт, анда әйтелә менә һәм карта, анда төп элемент ул карта була. Бездә видеосы да бар, менә режиссерлар хәзер күрсәтеп җибәрсәләр, бәябәт булыр иде. Менә һәм балага менә бу карта килеп кергәч, һәм конвертта бирем була. Башта сюжет, монда менә бу картада яшәүчеләр, алар иман нурын югалтканнар һәм аларга булышырга кирәк. Һәм шулай итеп бала көн сайын аларга бирем үтәп, шәһәрне үзгәртә, анда яшәүчеләрне үзгәртә, үзе дә белем ала. Анда бөтенсе дә биремнәр ислам диненә җиңелчә генә балага охшап ошарлык булсын дип инде.
бирелгән һәм менә беренче көнне ала да ул, анда языла менә ярдәм итәбез дип, һәм картына элеп куя да, шунда көн сайын алар төрле сәгатькә номерларын көн сайын алыштырып торалар име. Нәрсә беренче көнне мәсәлән анда менә башта сәгатен ясый. Аннан күкне анда йолдызлар белән бизиләр, ай белән бизиләр. Шулай итеп бала ислам диненең ай календаре буенча яшәвен белә мәсәлән. Мәсәлән, компас белән алар көньякның кая икәнен беләләр дә кояш ябыштыралар. Анда шулай ук анда мәчет төзиләр, мәдрәсә төзиләр, ябыштырып куялар, анда ябыштыргычлар да ясалган. Анда бөтенсе дә менә рәссам белән ясалган да ябыштыргычлар да шул картасында. Мәсәлән, менә шуларны ябыштырар, мәчет төзиләр инде буларга, яшәүчеләрне мәдрәсәдә, аннан шунда сүрәләр өйрәнә башлар әкренләп. Хәзрәт мәсәлән анда югалткан юлын аңа картада бала юл ясый шул мәчеткә таба. Һәм менә шул төрле ай дәвамында шундый мәсәлән аннан анда шундый да моментлар бар. Мәсәлән, бала кечкенә генә сүрәтне өйрәнсә, әти-әниләр бала күрмәгәндә генә картага ябыштырып куялар, мәсәлән, агач. Әйтәләр, менә өйрәндем, мөгъҗиза булды, мәсәлән, яшь чәчәк ябыштырып куялар. Бала сөенә, чыннан да нәрсә, балага бит инде ул визуаль күренергә тиеш нәрсә, менә күрде, үзгәрде, чыннан да, аңа да сөенеш, картада да, әле интерактив та кул белән дә эшлиләр, һәм шулай ук менә ислам диненә дә төшенәләр инде менә. Ничә яшьтән алып менә бу балаларга уеннарыгызны тәкъдим итәсез? Минем анда 4 яшьтән 10 яшькә дигән яшь чикләү куелган, ләкин балалар төрле була. Кай вакыт бала 3 яшьтән дә укый беләме, инде аңа кызык булырга мөмкин, кай берәүләренә 9-10 яшьтә дә инде бәлки ул кызык булмастыр име. Якынча менә шул яшь чикләү инде 4-10 мәктәпкәчә һәм яшь мәктәп балалары яшәүләр. Сезнең үзегезгә дә бик күп белергә туры килә. Чыннан да менә бу сорауларны, биремнәрне әзерләгәндә сезнең командагыз бармы? Яисә сез үзегез генәме һәм экспертлар булып иң беренче кем була? Гаиләгез, балаларыгыздыр инде. Аны үзем бөтен биремнәрне үзем төзедем инде, ләкин минем әтием дә инде корректор, редактор дип әйтеп була. Ярдәм итә. Апам да инде ул инде минем ислам динендә, шуңа күрә аның ире дә белгеч, гарәп телендә белә, шуңа күрә алар белән дә киңәшләшеп алдык. Төрле бөтен ирем белән дә бөтенсеннән илһам җыеп шулай төзелде инде биремнәр дә. Теге авыр да булмасын дидем инде. Җиңел генә, ләкин дөрес булсыннар, хак булсыннар дип инде шулай төзелде. Менә квестларның ахырында катнашучы һәрвакытта җиңүче була ди. Сездә дә шулаймы? Монда әлбәттә соңгы көнне инде анда менә рәхмәт дип инде баларга яшәүчеләр балага хат җибәрәләр инде. Син безгә булыштың, рәхмәт, безнең шәһәребез чыннан да үзгәрде, ямьләнде дип аңа бәйрәмгә дип бүләк җибәрәләр инде анда. Анда ясадым инде, магнит та ясадым, аерым бер пакет ясадым. Әти-әниләр теләгән, әти-әниләр теләсә, үзләре дә нәрсәдер куша, нәрсәдер сала алалар тагын кушып. Шулай балага. Менә бу рәсемнәрне кемдер ясыймы, кемгәдер мөрәҗәгать иттегезме? Яисә инде монсында үзегез башкарасызмы? Юк, кызганычка каршы мин рәссам түгел. Мен шундый сәләтем шәптән түгел. Шуңа күрә теге фриланста бар бит инде менә мәйданчыклар, анда мөрәҗәгать иттем дә, берничә миңа үземә охшаган рәссамга биремне биреп карадым да, аларның рәсемнәрен ясап, шундан иң ошатканын сайлап алдым инде. Сайлап алдыңыз. Берничә ел гына шөгыльләнәм дидегез, диме? Менә бу 2 ел элек сезнең барлыкка килгән шушы Рамазан аена багышланган уйныгыз, бүгенге көндә дә миңа калса нәрсәдер өстендә эшләп ятасыз? Менә соңгы менә айларда, мен әйтәм, өстәл уены кирәктер, мен әйтәм, бала өчен. Һәм безнең өйдә үзебезнең өстәл уеннары коллекциясе бар инде. Алар теге чит илдән китерелгән, сыйфатлы уеннарны җыям мин.
Һәм мен аларга карап илһамланам. Аларның тортмасыннан башлап, аларның шул инструкциясының ничек матур язылганнан башлап, шул хәтле сыйфатлы, зәвыклы, матур тутырга Үрнәк итеп үзегезгә аласыз инде. Мен әйтәм, балага менә шул һәм Бәхтиярның, менә олы улымның индеме, яраткан уены бар иде. Без кечерәк чакта инде кайдыр, 6-7 яшькә хәтле без йоклар алдыннан анда җиңел генә теге эмоциональ фәһемне үстерү өчен инде кичкенә генә биремнәр иде. Без 5-10 минут уйныйдыр йоклар алдан бик ошыйдыр янга. Мен әйтәм, менә шуңа нигезләнеп, мен әйтәм, берәр уен уйлап чыгарга кирәк. Һәм менә мин соңгы айларда уйладым да, мен әйтәм, Нәнүк дигән бер уен барлыкка килде. Мен аның турында да сөйлим инде. Анысы осатырак, бу инде теге бер айга дәвам ителә торган шундый уен түгел. Анда менә шакмак була инде, агай шакмак. Бала һәм шакмакның төрле ягында, һәр кырында ниндидер рәсем сүрәтләнгән. Шул рәсем шул бер категория була инде. Яшьтән алып мен шаханы бу уен? Анысы 3 яшьтән. Чөнки анда балага укырга кирәк түгел, биремнәрне әти-әнисе дә укый ала, ләкин монда инде әти-әнисе белән уйныйлар, я олы кеше белән уйныйлар инде. Мәсәлән, менә ата ташлый шакмакны һәм чыктан да бер рәсем, мәсәлән, сүрәтләнгән анда 6 категория. Һәм шул биремнәр, шул категорияларга карап ясалган категориялар менә олы кешедән сорау, баладан сорау, хәрәкәт, рәсем, тактиль, тотып сиземләү һәм тавыш. Мәсәлән, менә чыкты дигәндә хәрәкәт категориясе һәм карталар. Төрле 6 өем карта була инде шул категорияларга карап. Һәм бу хәрәкәт өеменнән картасын чыгарып ала, биремен укый. Мәсәлән, анда әйтелгән ди пингвин кебек йөреп кара дип, мәсәлән. Һәм бала пингвин итеп йөреп карый да инде. Тагын алта мәсәлән, арсын тактиль нәрсәдер чыга. Мәсәлән, корсагыннан үбеп алырга. Әнисе баласын корсагыннан. Менә бу нигә миңа бу формат ошый, чөнки без бит инде гадәттә көн дәвамында мәшәкатьләргә батып, бала белән рәтле иркенләп, тәмләп вакыт уздыра алмыйбыз. Һәм еш кына үзебез нишибез, эшебездән кимерәбез. Эштә пошаман, мен бала белән уйный алмыйм, әле кичкә арган буласың, башымда эшләми, нәрсә уйлап чыгарыйм дип. Менә бу уен менә чыгарасың да, аны 5 минут кына да уйнап була. Яки 30 минутка да дәвам ителә ала. Анда аерым карталар да бар, теге һәм мәсәлән аерым картаны чыгартам, уен тәмамлана димәк инде һәр өемдә ниндидер сүрәт төшерелгән. Шул тиздә бетергә мөмкин уен. Һәм озакка да сузылырга мөмкин. Бала бик әз генә уйнадык, әйдә тагын уйнап ала дисәк, тагын 5 минут уйнап ала була. Һәм туйдырмый. Һәм шунысы кызык, менә татар телендә китаплар бар, укыйбыз без аларны, татар телендә уеннар чыннан да юк бит. Бер карасаң, бу мәсьәлә ничектер менә өстәгенә ята кебек. Шулай, бала бит инде кичкенә бөтен син дөньяны уен аша таный бит инде. Акры, минемчә бу бик мөһим эш бит инде. Китап ул бик яхшы, ләкин кайчакта бит баланы мәсәлән кич белән мәктәптән кайткан килеш булай да уеннан китап укырга. Мәсәлән, без татар гимназиясендә укыйбыз. Анда аерым татар телендә китап укырга, исемлек. Аерым рус телендә, әле тагын инглиз телендә куштырып куям. Булай. Һәм мен рәхәт бит инде мен шулай уйнап алырга да. Менә Бәхтиярның классташлары, сыйныфташлары уйнаганы бармы? Аларга тәкъдим иткәнегез бармы? Кызыксыналармы гомумән алганда? Менә бер Бәхтияр генә түгел. Менә мин туган көнне мәсәлән ел сайын Бәхтиярның дусларын җыям да, мен әйтәм, татарча квест ясарга кирәк. Бу миңа бирем бирә, әни әйдә квест ясыйбыз дип. Бу 12 апрель көнне туды. Теге елда мин аңа космонавтикага багышлап квест ясадым алар. Анда метеоритлар эзләп җирделәр, төрле анарсымияларга викторина ясадым. Балага күп кирәкме бит инде. Шул кичкенә сюжет, берничә кызык бирем, хәрәкәтләнеп алу, ниндидер анарсы бүләк атып алу. Һәм балаларның шул күңеле булды, рәхәтләнеп татарча уйнап алдык. Бөтенсендә җавапларында бирделәр, анда викторина булганда бик күңелле булып алды. Балаларга теге күмәк уеннарда татарча аз, шуңа күрә күмәк уеннарны да уйлап чыгарга туры килә инде үзеңә. Сез үзегезне милләт өчен янып яши торган ана дип әйтәсез, диме? Һәм инде менә бу әлбәттә сезнең тирә-юнегезгә, балаларыгызга, гаиләгезгә, һәм инде шушы сезнең мавыгызга, уйнарыгызга күчкән. Ни өчен мөһим менә ул татарга татар булып калу?
Ул бик тирән сорау. Үзеңне югалтсаң, кем булып, ничек, кем таный син анарсың менә? Үзеңнең милләтеңне, телеңне белмәсәң, минемчә, син үзеңнең бик саллы өлешен югалтасың. Әйе. Килеп көнегезне безнең белән башлаганыгыз өчен бик зур рәхмәт әйтәбез. Килә уңышлар телибез сезгә. Менә бу сез уйлап тапкан уеннар белән күбрәк кешеләр кызыксынсыннар иде. Һәм инде әлбәттә, әйе, бәлки меценатлар, спонсорлар дип әйтәбез. Эшмәкәрләр, ярдәмчеләр, әйе, аларны шушы күп итеп бастырып, күп итеп чыгарып, безнең балаларыбызга тәкъдим итсә, гаиләләребезгә тәкъдим итсә, бик матур булыр иде. Бик зур рәхмәт сезгә, уңышлар телибез. Рәхмәт, Көнегез матур булсын. Җиләк-җимеш сезоны дәвам итә. Без витаминнар җыеп калырга ашыгабыз. Шулай да сезонлы товарның файдасы белән бергә кайбер чикләмәләр турында белеп тору да файдалы булыр. Тапшыруыбызны медицина фәннәре кандидаты Илдус Лытфуллин дәвам итә. Җиләк җыю гадәте ул безнең халыкка хас нәрсә, ул безнең гадәт. Аны начар нәрсә дип әйтеп булмый инде, әлбәттә җиләк ул витамин, ул файдалы нәрсә. Ләкин кай вакытта кайбер моментларын белеп торырга кирәк. Беренчедән, җиләк җыйганда ул экологик яктан чиста урында җыелган булырга тиеш. Чөнки менә хәзер соңгы елларда моның турында бик күп әйтелә. Мәсәлән, бу 2021 елда Америка педиатрия академиясе без балаларга ашата торган җиләк-җимешләрдә металлар бик күп дип саный һәм шуның турында аерым бер зур позиция, бер ход чыкты шуңа багышланган. Бу чынлап та бик зур проблема. Без җыя торган җиләкләрдә, җимешләрдә кайчакта металлар бик күп була. Шуның өчен җиләк җыя торган урын ул экологик яктан чиста, саф урын булырга тиеш. Заводлар янында җыелган, ниндидер теге хайваннар асрый торган фермалар, ашлама саклый торган складлар янында җыелган җиләкләрне ашарга ярамый. Һәм менә экологик яктан иң начар урыннар ул юл буйлары. Чөнки машинада чыгара торган газларда анда металлар бар. Менә шушы металлар җиргә сеңеп, аннары җиләкләрдә, җимешләрдә туплана. Шуның өчен җиләк җыйган урын ул кайдыр бик теге урман эчендә, кайдыр ерак юллардан ерак урыннарда җыелган булырга тиеш. Һәм әлбәттә чисталык мәсьәләсе. Җыелган җиләк ул теге яңгыр юып алган гына түгел, аны кеше үзе дә юып алырга тиеш. Бөтен ашарга яраклы булмаган яфракларын алып куеп, әйбәтләп юып ашарга кирәк аны. Һәм әлбәттә җиләк җыйганда үзебез белән балаларны алабыз битендә бит. Үзем дә исемдә бәләкәй чакта җиләк җыеп йөргәннәр. Балаларга карап торырга кирәк. Чөнки балалар беренчедән ашарга яраклы булмаган җиләкләрне ашарга мөмкин. Икенчедән, хәзер менә соңгы елларда ишеткәнегез бардыр, безнең якларда агылу үләннәр күбәя. Борщевик дигән үлән күбәя, башкалары күбәя. Алар баланың тиресен без ел сайын күрәбез аны. Менә шушы борщевик башка үләннәр белән үзенә тиресенә кагылып алып, шуның белән янган тиреләр бар. Балаларга карап торырга кирәк. Җиләк үзегез белән аласыз икән табигатькә, балаларга күз кулак булып торырга кирәк. Юмыша ашалган җиләк-җимеш әлбәттә ишәгә авыруларына китерергә мөмкин. Ул дизентерияда булырга мөмкин, башка авыруларда булырга мөмкин. Һәм тагын шуны онытырга ярамый, җирдән тарала торган гельминтлар бар, паразитлар, геогельминт дип атыйбыз без аларны. Таксокара бар, мәсәлән, аскаридлар бар, эхинококлар бар, башкалар бар. Алар җир аша тарала. Шуның өчен әгәр дә бу җиләк җирдә җыелган икән, аңа теге туфракның бәләкәй генә тузаннары эләккән булса да, шуның эчендә менә бу паразитларның күкәйләре булган булырга мөмкин. Соңгы елларда паразитлар күбәя. Шуның өчен сак булырга кирәк. Беренчедән җыйган җир ул канализацияләрдән, туалетлардан ерак булырга тиеш. Икенчедән, ул чиста җирдә җыелган булса да, аны бару юарга кирәк. Аны бару юарга, эшкәртергә кирәк. Бүгенгә шулар. Менә Әхмәтҗанов сезнең белән саубуллашам. Исән-имин булыгыз.